Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрне, туган көн ияләрен ихластан котлыйбыз. Сезгә саулык, сәламәтлек, бәхетле, имин тормышлар теләп калабыз. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хатлар белән танышабыз. Шәмәрдәндә яшәүче Гарипова Гөлнара Габделбәр кызына 50 яшь. Бер туганыбызны юбилейы белән котлыйбыз. Гөлнарабыз, кияүбез Ринат белән бик матур гомер юлы узалар. Балаларын үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Инде бүген аныклар сөяләр. Гөлнара 30 ел шифаханәдә повар булып эшли. Тәмле ризыклары белән авыручыларга шифа бирә. Кадерлебез, сиңа зур бәхетләр юлдаш булсын. Көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр. Шушы бәхет читләп үтмәсен. Озын булсын синең гомерең. Тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын. Зур шатлыклар белән таң атсын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр. Гел бәхетләр, зур шатлыклар алып килсен иртәләр. Кадерлебез, сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең түгәрәк булсын. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт һәм бәхетле, һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле булсаң иде. Киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, аларның ягымлы карашларына сөенеп яшәргә язсын. Барыр юлларың якты, сикәлтәсез булсын идем. Куйган максатларыңда бары уңышлар гына юлдаш булсын. Уйлаган уйларың, теләгән теләкләрең чынга ашсын. Үстергән балаларыгызның игелекләрен күреп, изгелекләрен генә тоеп, оныклар сөеп, кияүбез Ринатның кадерлесе булып, тигезлектә яшәргә насыйп булсын сиңа. Кадерлебез Гөлнара, гомер юлың озын, озак булсын. Тигез тормыш аны бизәсен. Гомерең бәхет белән үтсен. Авырлыклар бердә килмәсен. Бәхет алып килсен еллар, кайгы хәсрәт килмәсен. Шатланда көл, гөрләп яшә, сагышны һич белмәсин. Юбилейың котлы булсын, шатлан, куан, елмай көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәүеңнең кадерен бел. Гөлнара, киләчәктә дә тормышның һәр мизгелен күркәм гамәлләр белән бизәп яшә. Гомерең озын, бәхетләрең тулы булсын. Гомер елларыңны тынычлыкта, муллыкта, кадерле кеше булып яшәп үткәрергә насыйп булсын сиңа. Юбилейың белән котлап, бер туганнарың, апайың Фәридә белән җизнәң Ильяс, энең Габделнур, балаларыбыз, оныкларыбыз дип тәмамланды котлау хатын. Шәмәрдәндә яшәүче Гөлнара Гарипова, сезне күркәм юбилейыгыз 50 яшь тулган белән ихластан котлыйбыз. Тигезлектә, балалар игелегендә бәхетле булып гомер итәргә насыйп булсын сезгә. Синең бүген туган
Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, байлар сабасыннан, Гатауллиннардан алган хатыбыз белән танышабыз. 2 март көнне Шулпыч авылында дөньяга килеп, бүгенге көндә байлар сабасында яшәүче кадерле кешебез Гатауллин Мәгъдәнур Идиат улының зур юбилее 80 яшен билгеләп үттек. Шул уңайдан газиз әтиебезгә сезнең дулкыннар аша матур теләкләребезне җиткерәсе иттек. Бу дөньяда иң кыйммәтле әйбер ул кеше гомере. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләр күз алдыннан үтә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы, гомер көзенә кергәндә җимешләре инде өлгергәнме, менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Безнең әтиебезнең менә хәзер шундый чоры. Әтиебезнең гомере зая узмаган. Ул 50 ел бер урында яраткан һөнәренә тугры калып, районыбызның сельхозтехника берләшмәсендә хезмәт куйды. Һәм шушы эшләгән дәврдә әтиебезнең хезмәтен хөрмәтләп, берничә чакырылыш район советы депутаты, Татарстан югары советы депутаты итеп сайланылды. Аның күкрәген Мәскәүдә узган ВДНХның бронза һәм Ленинның туына 100 ел медальләре бизи. Әтиебез дан ордены кавалеры да. Аның бер вакытта да кешеләрне ярдәмчесез, үтенечләрен җавапсыз калдырмавы холкына салынгандыр. Яхшы атаның хакы 100 яхшы остазның хакыннан да олырак дигән әйтем бар бит. 2 улының да үз гаиләсе. Без син сызган юлдан барабыз. Аллага шөкер, синең йөзеңә кызыллык китермәскә тырыштык. Безгә кешеләргә ихтирам белән карарга, тормышта үз урыныбызны табарга гына түгел, үзе дә нәкъ шулай яшәгәне өчен, киңәшләрең өчен бик зур рәхмәт сиңа, әти. Синең янәшәңдә безнең бөтенебезгә дә рәхәт һәм тыныч. Бу дөньяда җылы уябыз, тату гаиләбез, дәрәҗәбез бар икән. Булар барысы да синең тырышлык һәм синең хезмәтең, әтиебез. Киләчәктә дә мәңге сүнмәс кояшыбыз булып калсаң идем. Әти, синең безгә әйткән һәрбер сүзең дуга булып, һәр кылган гамәлең саваплы булып ирешеп барадыр. Чөнки синең бала җанлы, сабыр, мәрхәмәтле йөрәгең генә безнең барыбызны да сөяргә, безнең шатлыкларга куанырга сәләтле. Син безнең киңәшчебез, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Әтиебез тормышка, иҗатка гашыйк кеше. Юк кына әйбердән дә матурлык күрә белә. Тормыштан ямь табып яши. Лаеклы ялга чыккач та буш вакытын бушка уздырмый. Район китапханәсе каршында эшләп килүче өлкәннәр оешмасының актив әгъзасы. Барлык чараларда актив катнаша, иҗат итә. Аның Саба таңнары газетасында чыккан язмаларын халык та яратып укый һәм көтеп ала. Чөнки алар һәрберсе мәгънәле, тормыштан алынган. Әти, сиңа кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, иҗади уңышлар телибез. Картлык көннәрең газиз әниебез Гадәния янәшәсендә тигез булып, бары тик шатлыкта үтсен. Шундый киң күңелең, ачык йөзең белән балалар, оныклар һәм оныкчыклар сөенеченә куанып, яшәргә дә яшәргә әле. Үтә гомер, оныкларың дүртәү. Бер оныкчыгың да бар, әти. Бөтен байлык әнә шулар дисең, кирәк түгел дисең, әллә ни. Ярдәм киңәш кирәк чакта, бара синең төпле сүзең. Күрше тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Син булганда без бәхетле. Синең белән якты көнебез, синең белән без дә бик бәхетле. Сиңа озын гомер телибез. Бу иң изге теләкләргә әниебез Гадәния, улларың, киленнәрең, кияүең, оныкларың, оныкчыгың, кода-кодагыйлар, барлык туганнар да кушыла диеп тәмамланды котлау хаты.
Байлар сабасында яшәүче Мәгданур абый Гатауллин, сезне 80 яшь тулган көнегез белән ихластан котлыйбыз. Төп йортта тигезлегегез белән балаларны каршы алып, аларны озатып, бик озак еллар сезгә яшәргә насыйп булсын. Сәламәт булыгыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Җырлы бүләк тапшыруына килгән бүгенге хатлар укылды. Без хаттагы һәрбер теләкләр дә тормышка ашсын һәм туган көньялары бәхетле булып яшәсен дип телибез. Сездә дә менә шундый якты эчтәлекле, җылы котлау хатлары көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Барыгызны да якынлашып килүче 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән. Җиһан яшәрә яз белән, ә дөнья ямьләнә хатын-кыз белән. Сау булыгыз!